«Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Послание. Мөрәҗәгать хаты. Послание депутатам Курултая. Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаттарына мөрәҗәгать хаты. Послание депутатам Курултая. Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаттарына мөрәҗәгать хаты. Глава республики выступил с ежегодным посланием депутатам Курултая. Республика башлыгы Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаттарына еллык хат менән мөрәҗәгать итте. Глава республики выступил с ежегодным посланием депутатам Курултая. Республика башлыгы Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаттарына еллык хат менән мөрәҗәгать итте. «Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».